Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа көнне яңа максатлар, матур уй фикерләр белән каршылык. Тур эфирда сезнең белән мин, Айзилә Батырханова. Бүген 8 апрель, пәнҗешәмбе. Тарих битләрендә бу көн нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Бүген Россия анимациясе өчен истәлекле көн. 1912 елның 8 апрелендә беренче рус мультипликацион фильмы дөнья күрә. Владислав Старевич Гүзәл Люканида мультфильмында бөҗәкләр тормышын күрсәтә. 8 апрель хәрби комиссариат хезмәткәрләре хәрби хезмәт исәбен алып баручы белгечләрнең һөнәри бәйрәме. Яшь буынны хәрби патриотик рухта тәрбияләү эшендә һәм Россия Федерациясе гражданинының бурычы булып торган ватанны саклау идеясын үстерүдәге уңышлары өчен хәрби комиссариат хезмәткәрләре мактауга лаеклылар. Елның һәр 365 көнендә диярлек нинди дә булса һөнәр иясе үзенең бәйрәмен билгеләп үтә. Хәзерге заманда бигрәк кызык инде. Без төрле һөнәр ияләренең көндәлек эшен блогерлар видеоязмаларыннан күзәтеп барабыз. Шулай ук меңләгән телесериаллардан табиб, укытучы, полиция хезмәткәрләренең тормышы сурәтләнә. Бигрәк тә прокурорларның хезмәте, аларның эчке халәте режиссерларның игътибар үзәгендә. Кызык уен бу шахмат. Утасың икән яхшы. Утырсаң да әллә куркыныч түгел. Фигураларны тезәсең дә яңадан башлыйсың. Тормышта бөтенләй башкача. Утырдың икән инде, утырдың. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры сәхнәсендә премьера. Яңа режиссер, спектакльнең яңа төре һәм бары тик бер актер. Калган серләрне алар үзләре чишерләр. Бүген Тур эфир студиясында кунакта режиссер Марсель Мәхмүтов һәм Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Гайзуллин. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Без дә бик шатбыз студияга килүебезгә. Тамашачыларыбыз игътибар иткәндер дип уйлыйм. Менә соңгы вакытта моноспектакль төшенчәсе бик еш ишетелә башлады. Бу инде безнең театр сәнгатендә һәм инде телевидениедә дә ебем. Күптән түгел менә безнең Татарстанның халык артисты Раил Садриев моноспектакль жанрына мөрәҗәгать итте. Шулай ук инде Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров 2 юбилей моноспектаклен куйды. Һәм менә Кәрим Тинчурин театрында шахмат моноспектаклен күрсәтәчәк. Һәм шунысын да ассызыклап әйтергә кирәк, менә бу соң әйтелгән 2 спектакльнең режиссеры сез, Марсель Мәхмүтов. Ни өчен менә әлеге спектакльнең әлеге төренә шуның кадәр зур игътибар? Беренчедән әйтергә кирәк, моноспектакль, сез дөрес әйттегез, бу спектакльдә, бу тамашада бер генә артист катнаша. Күп кенә артистлар бу ничек дип әйтик, хезмәткә алынмыйлар. Ни өчен? Чөнки бу бик четерекле һәм бик читен эш сәгать ярым эчендә сиңа сәхнәдә бер үзең була торып, халык тамашачы игътибарын үзеңә җәлеп итеп торырга кирәк. Шуңа күрә, минемчә, әгәр дә артист һәм режиссер килешеп бу проектка тотыналар икән, димәк, артист та үзенә ышанычы зур һәм режиссер да нәрсә эшләгәнен беләдер дип уйлыйм. Һәм әйтергә кирәк, әлегә бу жанр безнең мәркәзебездә бик каты киң таралмаган, бик күп фестивальләр бар. Безнең дә менә төп максатыбыз шушы спектакльне чыгарып, матур гына, уңышлы гына, бәлкем фестивальдә үзебезнең милләтебезне, үзебезнең сәнгатебезне яңгыратырга. Рөстәм, тамашачыларга яңалык булган кебек, сезнең өчен дә менә күпме, 10-дән артык, сез 10-дән артык бит инде сез театрда уйныйсыз, һәм бу сезнең өчен яңалык булгандыр, шулай бит? 2003 елдан бирле мин театрда тамашачыга хезмәт итәм һәм бу, менә сез әйтеп үттегез бит әле, соңгы арада бик актив моноспектакльләр, монотамашалар, тик бу әле татар сәхнәсендә барлыкка килмәгән вакытта да, моннан берничә ел элек бу минем башыма кирип утырды, хыял буларак, хыял формасында гына, һәм берничә ел мин моңа килдем, тәкъдим иттем курсташым, дустым Марсельга, әйтәм, әйдә син режиссер буласың, мин уйныйм. Шуннан гына башланып китте бу, һәм Аллага шөкер, менә пандемияда бераз тоткарларга туры килде.
премьера көне якынлаша һәм бу тамашачы өчен яңалык һәм тамашачы ул килә дә карый, бәяли, я яхшы ди, я начар ди һәм китә. Без моның белән инде 2 ел дәвамында яшибез әлеге уй белән һәм әлбәттә әлеге көндә менә санаулы көннәр калганда премьерага тагын да каушау, дулкынлану хисләре үскәннән үсә. Тик шушы яңалык начар йогынты ясамас, начар уйлар тудырмас дип ышанасы килә. Бары тик теге яхшы яңалык булып кабул ителер дип ышанасы килә. Менә беренче сорауга без инде җавапны таптык дип әйтә алам. Шушы моноспектакль турында сөйләштек. Менә безнең инде әлегенә тапшыру башында без күрсәтеп киттек видео, сез анда пистолет белән ниндидер куркыныч образда дип әйттек һәм без юкка гына әйтмәдек, прокурор сүзендә әйтеп алдык. Сез әлеге моноспектакльдә прокурорны уйныйсыз, шулай бит, Рөстәм? Монсы инде минем теләк, минем хыял түгел. Марсель белән сөйләшкәннән соң, Марсель тәкъдим итте үзенең хезмәттәше, шул күп кенә проектларда бергә эшли торган туташ, сценарист Ләйлә Салахетдинова. Һәм инде ул тәкъдим иткән образ һәм ул менә шу үрелешне, юнәлешне ул тәкъдим итте. Мин укып чыккач та бернинди уйланусыз кабул иттем, ризалык белдердем. Чөнки чыннан да прокурор хезмәтенә килсәң дә сирәк игътибар ителә иҗади яктан әлеге һөнәргә, әйме? Һәм күбрәк ассоциация прокурор дигәч курку, үштебе ничектер тирли башлыймы. Безнең ачасы килә менә прокурорның аның хезмәт урынында һөнәрдә генә түгел, аның тормышында, асылында, ул үзендә холкы белән ул гаделлек яклы кеше һәм теге куркыта торган образ түгел, гаделлек өчен көрәшүче образ дип күрсәтәбез. Димәк, сез гадел образны уйнаячаксыз, әйеме? Шуңа күрә теге кулда корал булуга карамагыз, сез ул бердә куркыныч образ түгел. Һәм инде менә тамашачыларыбызны спектакль белән бераз, эчтәлеге белән дип әйтгәндә бераз гына кызыксындырдык дип уйлыйм. Һәм инде бу урында сездән сорау да яңратасыбыз килә, чөнки мин белән Тинчурин театр актерлары безгә кунакка килгәчтен, алар бер вакытта да күчтән яшсез килми, алар билет белән килә. Һәм инде безнең шушы шахмат спектакленә без чакыру билеты уйнатабыз. Кунаклар, сездән сорау. Марсель Джамилович, Рөстәм Рифкатович, рәхим итегез. Шушындый сорау булыр. Прокурор хезмәтеннән тыш безнең төп героебыз тагын нәрсә белән шөгыльләнде? Минем өчен дә авыр сорау бу. Монда фантазияны эшкә җигәргә кирәк. Монда бит күрмәгән килеш җавап бирә алмыйлар. Монда бары тик фаразлап кына, бәлки менә ничектер. Димәк, прокурор хезмәтеннән тыш, әлеге безнең төп героебыз тагын ниләр белән шөгыльләнә, шулай бит? Безнең редакциябызның номерын сез хәзер инде экранда күрәсез, 554 30 51 телефон номерына шалтыратып, үзегезнең фантазиягызны эшкә җигеп, сорауга җавапны сез безгә бирә аласыз. Менә исеме дә бик үзенчәлекле, моноспектакльнең дип әйтик. Минем теге спектакль дип әйтәсе килә, ләкин инде моно сүзен өстәп әйтергә кирәк. Һәр вакытта да шахмат. Шахматта түгел, менә шахмат дип аны сез шах һәм 3 нокта куеп, шулай итеп белгәнсез. Ни өчен? Нигә алып бу? Шахмат уенында билгеле бит инде ул тәмамланган шах һәм мат йөрүшләре белән, әйме? Һәм безнең тормышта да бу чагыла. Мәсәлән, мин үзем шахмат уйный белмим. Тик аңлыйм, безнең тормышта һәр адым нәкъ шахмат уенындагы шикелле бара. Без бер адымны да уйламыйча эшләмибез, яисә тырышабыз уйламыйча эшләмәскә. Шахматта менә репетицияләрне башлаганда да Марселнең әйткәне булды. Шахматны оста уйнаучылар берничә адым алдан уйлап куялар дип. Шулай бит, әйме? Һәм бу тормышта да безнең чагыла. Тормышта безнең матка барып җитмәсен өчен безгә шах кисәтүе була һәр вакыт. Һәм инде без шуннан соң юнәлеш алабыз. Кайсы якка юнәлергә, кайсы якка дөрес атларга, дөрес адым ясарга дип. Һәм шуңа күрә бу һәр кешенең тормышына туры килә әлеге шахмат. Бу очракта бу әйтик прокурор шахмат белән мауга бу сорауга җавап түгел. Һәм аның прокуратура эше дә, прокуратурадагы эшчәнлеге дә менә күзаллап шахмат тактасындагы шикелле бара дип әйтеп була. Әйтергә кирәк тагын өстә безнең менә сценарист Ләйлә Салахетдинова да шушы пьесаны язганда каһарманның шушы пьесада каһарманның һәрбер тапкыр алга китүе аның йөреш белән бәйле. Шахматтагы бер йөреш белән. Шуңа күрә безнең спектаклебездә барлыгы үзебез өчен генә инде ул, бәлки аны тамашачы күреп тә өлгермәс. Үзебез өчен 7 төгәл йөреш бар.
Жетіншісі инде безнең каһарманны әйбәт нәтиҗәгә китерә. Менә афишага күз салсак, анда шундый бер пункт дип әйтсәк тә була инде, аны материаллар туплаучы дигән дип сез Рөстәм Гайзуллинны күрсәтәсез. Димәк, сез ниндидер чыннан да материалларга нигезләнеп эшләдегез әйеме әлеге спектакль? Беләсезме, бу сорауга ничек җавап бирергә материаллар туплаучы? Без ул җаваплыкны Рөстәмгә йөкләдек. Дөресен әйткәндә, без бу Режиссер буларак сыман. Без бу эшкә бөтенебез дә алындык. Без күп кенә консультациялар үттек. Әле Рөстәм белән сөйләшкәнгә хәтле дә без Ләйлә белән, сценарист белән күп кенә прокурорлар белән сөйләшеп, менә ничегрәк буласын дөрес юнәлештән без дигән сораулар биреп, күп кенә консультациялар үттек. Прокуратура вәкилләре белән очрашулар, киңәшләшүләр һәм хәтта шунысы кызык, кайбер прокурорлар хәтта шалтыратып, менә шушы әсәрнең чыгасын ишетеп, бу чыннан да шулаймы? Чыннан да прокурор турындамы? Спектакль прокурор турында булачакмы? Әйтәм, шулай берничә прокурор кызыксынып, таныш прокурорлар дип әйтик инде, прокуратурада эшли торган кешеләр. Һәм хәтта алар бик кызыксындылар әлеге спектакльнең ничек барышы, аның сценарии нәрсә турында, бәлки кемдер үзенең киңәшен бирергә ашыкты, кемдер кызыксынып кына шалтыратты. Бу әле спектакль чыкмаган, резонанс һәм кызыксыну инде бар. Премьерадан соң нәрсә буласын әлегә күз алдына китереп булмый. Барысы да яхшы булыр. Хөрмәтле кунаклар, бик зур рәхмәт сезгә шушы иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, 13-нче, 14-нче һәм 26-нчы апрель көннәрендә Тинчурин театрына моноспектакль карарга килегез. Без һәр барчагызга хәерле көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм алдагы минутларда китап ачтым сәхифәсе. Сезнең каршыгызда Нуллинның «Күңелле тәнәфес» дигән китабы. Әлеге китап җырлар китабы ул. Рәссамы, менә үзегез күреп торасыз, Фәридә Ризаева. Ишендә рәсемнәр дә бар, ишендә ноталар да бар. Ноталарын Илһам Байтирәк эшләде. Роберт Айманы үзе исән чагында китереп калдырган иде. Менә шушы шигырьләр дип, аны инде без әлбәттә эшләп бетердек, җиренә җиткереп бетердек. Ноталарын, шигырьләрен янәшә куеп, шундый эшләрне эшләдек. Һәм менә шулай иттереп бик матур китап чыкты. Роберт абиның урыны җәннәттә булсын, ул мөгаен шатланып ятадыр. Менә шундый китабым чыкты дип, үз инде аны үз гомерендә яшәгән вакытта моны күрмичә калды. Балалар өчен ноталы китапларның чыкканы бар иде. Аны инде композиторлар гадәттә чыгаралар иде. Тәлгат Вәлиевның чыгарганы булды. Аннан соң Рифкат Аулиның чыгарганы булды. Шулай ук балалар өчен. Һәм Рәмис Әймәт инде олар өчен чыгарган иде шагыйрь буларак. Һәм менә шуларның берсендә чираттагысы дип әйтик, Роберт Аби Миңнуллин, аның «Күңелле тәнәфес» бу тулысынча балалар җырлары. Безнең бит инде күп очракта мәктәпләрдә, балалар бакчаларында бик борчылалар. Менә хәзер ноталары юк, җырларга яңа җырлар өйрәтеп булмый дип. Монда инде әлбәттә араларында таныш җырлар да бар. Шул бәхетле булыгыз дигән җырларны без инде үзебез хәзер дә беләбез. Яратыгыз дигән җырларны. Менә монда кергән тагын яңа, әле җырланмаган җырлар да бик күп. Анда инде яшь композиторлар да бар, олы буын классикларыбыз, хәтта менә Рөстәм Яхинкинә дә монда җыр бар. Шуңа күрә бу китап һәрберебезгә кирәк һәм балалар өчен бик файдалы булыр иде. Чөнки балалар бакчалары өчен, анда төрле темаларга Роберт Аби балалар өчен белеп яза торган кеше. Шуңа күрә бөтен темада куллашланган әлеге китапта. Китапның бизәлеш мөхәррире Ринат абый Хәсәншин, рәссамы Фәридә Ризаева, ул бик тәфсилләп, бик аңлап, тырышып, шушы шигырьләрне укып ясады. Һәм чынлап та әле ноталы китапның мондый рәсемнәр белән чыкканы юк иде. Шуңа күрә менә бу яктан эше тулы рәсем аның, менә үзегез игътибар итегез. Һәм мондый китап әле булганы юк иде. Шуңа күрә һәркемгә дә тәкъдим итәм, укыгыз. Менә шундый рәсемнәр инде ул бөтен урында да юк әлбәттә, ләкин буш урын булуга без анда рәсем куярга тырыштык инде бик матур итеп. Әле китапның без инде
Безнең текст, безнең ноталарны җыеп бирүче кеше үзе дә композитор Илһам Байтирәк булды. Ул үзе иҗат иткән җырларда монда бар. Һәм башка кешеләрнекен дә менә дигән әйтеп матурлап, беренчедән нотага салып электрон вариантта әзерләп бирде һәм шуңа өстәп редакцияләде кайбер. Ул без бит инде мәсәлән шигырьләрне редакцияләбез. Ул ноталарны шулай редакцияләп, төзәтеп, хаталарын килеп җитмәгән җирләрен төзәтеп шулай эшләп бирде. Курчак тузмый торган бүләк. Әгәр кадерле кешеләрегезне сөендерәсегез килсә, истәлеккә автор курчаклары бүләк итегез. Шунысы куанычлы, Казанда мондый төр курчакларны ясаучылар бар, һәм алар елга берничә тапкыр күргәзмәдә җыела. Бу матурлыкны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Бу курчак Ирландия йортларын саклаучы лепрекон. Аның хәйләкәр карашы күргәзмәгә хозур кылырга килүчеләрнең игътибарын озак вакыт калды. Аның авторы Коми Республикасы Усинск шәһәрендә иҗат итүче Виктория Высоцкая сүзләренчә, курчакның карашы хәйләкәр булса да, үзеннән җылы бөркелә. Чөнки күңел җылысын биреп эшләгән хезмәт җимеше бит бу. Һәм мондый эшләрнең саны күргәзмәдә 200-дән артып китә. Выставка называется Doll's Place, переводится как «Место кукол». Менә инде 5нче тапкыр без башкалабыз Казанда автор курчаклары күргәзмәсен оештырабыз. Биредә курчакларның нинди генә төрләре юк. Без оештырган курчаклар җыелган урында дип исемләнгән күргәзмәдә Россиянең 30дан артык шәһәреннән катнашырга теләк белдерделәр. Санкт-Петербург, Мәскәү, Краснодар, Түбән Новгород, Тольятти, Усинск географиябез киң. Күргәзмәгә килүчеләр Россиянең башка шәһәрләрендә җитештерелә торган курчакларны күреп китә. Соңгы елларда автор курчакларын иҗат итү киң кыла җәйде. Бу хезмәткә төрле һөнәр ияләре алына. Кемдер укытучы, кемдер логопед, кемдер бухгалтер, әмма аларның барысы да үз куллары белән гаҗәеп матурлык тудыра. Минем сүзләрен чагылдыра. Эш гамәлләребез һәр вакыт ихлас булсын. Уңыш ачкычы һәрберебезнең үз кулында. Ә бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Көнегезне елмаеп каршылыгыз. Минем ягыма карамыйсың да, минем турымда уйламыйсың да, карама, уйлама, дәшмәклимә, син генә минем уемда. Йөрәгем җылынып китә, елмаеп карасаң үземә, карама, уйлама, дәшмәклимә, син генә минем уемда. Йөрәгем җылынып китә, елмаеп карасаң үземә, карама, уйлама, дәшмәклимә, син генә минем уемда. Бары бер карыр су булып китәр, яжылы йөрәкнең кылларын чиртәр, гүзәлне ярымны чакырам яныма, карамый үтмә аклимә. Йөрәгем җылынып китә, елмаеп карасаң үземә, карама, уйлама, дәшмәклимә, син генә минем уемда. Йөрәгем җылынып китә, елмаеп карасаң үземә, карама, уйлама, дәшмәклимә, син генә минем уемда. Карама, уйлама, дәшмәклимә, син генә минем уемда. Син генә минем уемда.